Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli tamaşaçılar, efirde hayırlı saatte tapşırığı. Sizden bilen min Резида Саляхова. Bugün stüdyamız konağı Kazan Şehir Filarmoniyası solisti, Munglu jırşıbız Sirine Zeynettinova. Assalamu alaikum Sirine. Hayırlı motor günler olsun Rezide. Rahmet, big shot biz seni bir de bizge. Seni elbette indi küp kişi Munglu tavuşlu jırşı deyip güne bile. Lakin bu eli senin işçenliğinin bir yağına şulay bir seni eli hayriyeşilik bilen de şığıllanesin. Nişik geldin sen yine şu şığılge? Seviyorşi geliş oldurda. Hayriyeşilik, ol indi ona nişiktir özünden özü gelmesin. O işki kumul dünyanın indi özünden. Çünkü ne yardım ediyor. Kişinin halatına göre onun ortayken o ona qarab indi Allah Teala'dan ona sabırlık sırasın. Xudayım ko'rsatmasin deb ol menga qolsa bu nidir o'zingga bir rahatlik keltiradi. U bit sen izgi amal qilasan. Yordam etasan, halingdan kelgancha yordam etasan. Men Allah Teala bergan ekan tovush, ming, ama men ana endi o'zimning ko'nglim aşa, yuragim aşa, şol tovushim aşa, motor jırlarım aşa yordam etam. Mena haldan kelgancha. İyi. Hadiste izgi gamel kılu yaman ölümden kutkarar. Yaşırın hayır Xuday yorsuğun basar degen. Her izgi iş sadaka bulup durar. Turmuştagı izgi gameller ahirette izgilik bulur. Eşeki gameller ahirette eşekilik bulup kaytar. Cennetke birinci bulup izgilik kılganlar hem başkalarga yerdem көрсәткәннәр kirir deyilgen. Mene şuşu işinni sen mahsus rəvişte geçiresin mi? Artık kışkırıp yürmeysin deyip etsek dürüsrek bular. Onu kışkırıp yürü көрген kişi көрейін даны. Ол мен аны бит кişi көрсін деп işlemeyim. Ол менің болсын, ярдәмін тейсін деп, ашқынып етемін, ашқынып ішлейм, ашқынып барам, ярдәмін болсын деп. Мақсус түгел, әгер енді мына кімге ярдәмге барам екен, ярдәмім тие екен, ол өзі бір бәхет бит инде ол. Аны көрсәләр, көрмәсәләр мен ал барыбер. Бар минем ярдәмем генә тисен. Күңел эшең. Күңел эшем. Ярдәмем генә булсын. Нәрсә бирәсең ау шушы хәйриячелекне? Рәхәтлек бирә дидең. Әлбәттә инде рәхәтлек бирә. Күңел тынычлыгы. Мин бер яктан моңсулык та бирә ул. Әмма ләкин мин үз-үзем белән менә җырлаганда үз-үзем белән ишемнән сөйләшеп, шундый үзем җырлыйм, шундый үзем ишемнән генә җырлап та алам, шундый үзем ярдәмем бир дип, менә рәхәтлек нәрсәдән ярдәм итәргәнеме рәхәтлек инде. Әлбәттә. Чөнки без инде ниндидер зур акчалар белән дә ярдәм итә алмыйбыз инде шулай. Кем үзебезнең хәлдән килгәнчә, син үзеңнең моңлы тавышың белән күңелләрне дәвалыйсың, хәйрия концертларында катнашасың. Иң мөһиме Аллаһ Тәгалә риза булып кабул итсен. Шулай булсын. Ураза тоту синең өчен чистарану, паклану. Күңелгә якын кешеләр белән күрешү ул үзенә күрә бер бәхет мизгеле. Көнне нәрсәсез башлап булмый. Шөкер, Аллага шөкер дип, һәм инде бисмилладан. Белүемчә син гаделсезлекне яратмыйсың. Шулай бит аны инде билгеле ул сыйфатны яратып да мөмкин түгел һәм гомумән гаделсезлек белән еш очрашырга туры киләме? Гаделсезлек белән без бит инде шундый тормышта яшәбез. Һәр кемнең үз күңел дөньясы, һәр кемнең үзенең холкы. Сәнгатьтә дә, ул урамда, җәмгыятьтә дә төрле холыклы кешеләр белән очрыйсың. Әлбәттә, ул гаделсезлек. Мен Аллага шөкер, тормыш юлында, иҗат юлында гадел яратучы кешеләр генә очрап тора. Бу үзе бер бәхет бит инде, Резида.
Гаделсезлекне тоеп алсам, мен бу эшкә бармыйм. Әгәр сизсәм, ул минеке түгел димдәген, мин аны урап үтәм. Теге сүз кабартып, сез булай иттегез, сез тегеләй иттегез дип, тавыш чыгармыйча гына, әкрен генә үз эшемне эшләп йөрим инде, шулай әкрен генә эшләп. Конфликтлы кеше түгел. Юк, конфликтлы кеше түгел. Ну, гаделсезлекне яратмыйм мин. Гаделлек өчен көрәшкәндә кызык хәлләрдә калган мизгелең булмадымы? Ул андый кызык хәлләргә калганым булмады үзе. Алла бигрәк сүзлегенә дип әйтеп куючылар бар инде. Бигрәк инде аның хәтлек бик гадел булырга ярамый бит дип әйткәннәр дә бар. Әмма ләкин теге шуның хәтлек андый нигә очраганым юк минем. Андый кешегә, синең кебек артык гадел кешегә диекме, тормышта авыр түгелме яшәргә? Юк, чөнки миңа калса, ул эшемдә миңа ярдәм генә итә. Чөнки гадел ул тамашачы, ана барсында сизә. Син сәхнәгә чыгып басасың икән, тамашачыны беренче тә алдалап булмый. Шулай. Сәхнә бит ул лупа кебек, лупадан күрсәткән. Сине үтә күренмәле. Синең киемең, бөтен күз карашыңа кадәр, җырның сүзләре, әлбәттә, мин гомумән инде җырларга килгәндә, алар барсы да минем эчтәлекле. Мин шундый тормышчан булсын дип. Аның сүзләре бер-береңә ярдәм итү, бер-береңне кадерләү, кимсетмәү, яшәү матур бит дип, яшәү шундый матур бит дип, менә шундый инди торган җырлар минем. Даваласын дип, сырхау авырып яткан кешеләргә көч бирсен, аякка бассыннар дип, менә шундый җырларга тырышам репертуарымда. Яшәү матур бит дисең, син чыннан да син дөньядагы матурлыкны, табигать матурлыгын син фотога төшереп, видеога төшереп, мәшәкатьләнүне үз итмисең, шулай бит. Аны күзең белән күреп, күңелеңә, йөрәгеңә сеңдереп калу яклы дип беләм. Әлбәттә, аның белән үзем мин табигать белән һәрвакытта элемтәдә. Кая барсам да мин, карагыз әле, ничек бу кошлар сайрый дим. Ишетәсезме дим. Карагыз әле, бу агачның яфраклары нинди олы, нинди матур, үзенчәлекле дим. Барам да шуңа сыенам. Әзрәк шауып киләм. Мөмкинлек бар икән, чиста булса инде, яңгыр яумаса, ялан аяк ширәмнән җырып киләм. Фотога төшеп вакыт итәмесең инде, мин аны тизрәк Инстаграмга куйым дип, карагыз әле, нинди матурлык дип. Юк, үзем рәхәтләндереп, шуннан рухи азык алам инде мин. Рухи азык, иҗат итәргә, рәхәтләндереп, аннан кайтып, мин аны гаиләмә сөйлим, иптәшләремә, коллегаларыма, автобусга, мәсәлән, менә гастрольгә чыгып китәсең бит инде. Карагыз әле, шуны күрдем бит әле дип, шул телефонны алып вакыт итмим инде. Яисә шул матурлык синең иҗатыңа күчә. Син бит әле көйләр дә язасың, шулай бит? Әйе, ул көй язу, ул минем үсмер чактан килде ул. Чөнки мин берәр шулай китап, татар халыклар җырлар яраткачтым. Калын китаплар, элек-электән калган зур гына шундый җыентык. Мин аларны шулай иттереп торам инде үземчә. Карап һәм шундагы җырларга үзем көй салып утырам. Яңа көй. Яңа көй, әйе. Мин әйтәм, хыялым иде инде үсмер чакта, әле студент, шул студентлар вакытында түгел, ул менә мәктәп еллары. Хыялымда күрәдер менә, мәсәлән, җырчылар чыгып җырлар, бигрәк матур, мин менә матурак язган буларым дип, менә шундый фикерләрдә үз-үзем белән сөйләшеп, менә шулай фикерләшеп утырадыр. Ул беренче җырлар минем килде, хәзер әйтәм, 2007-дә мин укып бетердем. Беренче тапкыр Гөлфия Шакирова сүзләренә җырларым сезнең хакта дигән җыр барлыкка килде, дөнья күрде. Аны бик яраттылар. Ул үзенчә шундый менә концерт башлап җибәргәндә, халык белән исәнләшеп, тамашачы белән хәлләрен белеп, аларга матур кичләр теләп, менә үзенчә шундый бер матур җыр барлыкка килде. Мин яшь чакта, үсмер чакта хыялый идем дисең. Бүгенге көндә син хәзер хыялый түгелме? Хыял миңа калса, һәрбер кеше хыял белән яши. Әлбәттә, кемнеңдер хыяллары реаль тормышта алар чынга ашып бара. Ул, мәсәлән, менә минем төшемдә, мин ниләр генә күреп бетермим. Уянам да, дип,
тормышка ашырсаң иде бу хыялларны дип. Инде беренчедән минем хыялларым барсы да чынга ашып баралар. Мин бүгенге көндә әни, гаиләм бар, әйме, Аллага шөкер. Бу хыяллар Казанга бик киләсем киләдер. Ул хыялым да чынга ашты. Әле каян зур сәхнәләргә басып, зәңгәр экраннардан җырлау хыялы, әле ул минем ничек әле генә басып, ныклап басып киләм сәхнәдән, әйбәт инде. Ул хыяллар барсы да исемне араласы килә, шулай атказанган халык артисты. Кеше артистның бит инде хезмәте бит инде ул менә Хезмәткә бәя хезмәткә бәя бирү. Аны инде тамашачы үзе бәя бирә инде. Менә ул хыял җырны аласың күңелеңә. Аны җырлыйсың, җырлап биргәч, уйлыйсың. Эх, шушы җырларым тамашачыга барып җитсен ия, гомерле булсын ия. Менә шушы җыентыкларда искә алып, буыннан буынга күчеп барсын ия шушы җырлар дип менә ул да хыялымда минем. Әлбәттә инде ул артистның, җырчы кешенең эшенең бер төп сәбәбе, максаты дип әйтәсе килә менә минемчә. Минем максатым ул җырларны мәгънәле булсын. Чөнки безне бит балалар да карыйлар. Өлкән буын карый. Аларга үрнәк булып нәрсәдер үзләренә алсыннар дип шушы җырда көч алсыннар дип, нә? Хыялым шундый, хыялы инде. Ничек инде иҗат кешесе үзенә күрә бер ул хыялы дөнья инде ул. Менә без бит канатлы, без любой нәрсәдән дә менә рәхәтлек, матурлык күрә беләбез. Бөтенесе дә түгел, ләкин син шундыйлардан. Шулайдыр. Аннан соң синең хәзерге акылым булса, мин җырчылыкка түгел, композиторлыкка укыган булыр идем дигән сүзең бар. Ни өчен шулай? Композиторлар әзрәк, җырчылар күбрәк диясең киләме? Ни өчен? Әллә инде көй язу синең күңелегә якынракмы? Композиторлар азрак, җырчылар бик күбәйдек без хәзер. Әйе. Ул икеле әлбәттә. Икеле, чөнки мин барбер җырчы булу, ничектер менә ноталар белән көй язып, ул бит үзеннән үзе килә ничектер. Менә ул менәм хәзер язам да, утырам да җырчыга дип түгел бит ул. Тавышны Аллаһ Тәгалә биргән икән, моңна, тавышны, сәләтне ул бит җырлыйсың. Күңелең менә гаиләңдә нәрсә бар, кайгымы, хәсрәтме дигәндәй, син менә үзеңнең моңсузлыгыңны итеп менә шулай иттереп артист булып чыгасың. Тамашачыга сер бирмичә, ничек инде син нәрсә сәхнә артында нәрсә булганны, менә тормышыңда нәрсә булганны, аны йөзеңә чыгарып күрсәтеп булмый, син артист кеше булгач. Композитор ул гомумән инде аның бөтен менә бу күңел халәте шушы үзенең сүзләрендә, җырларында чыгала, музыкасында, көендә. Менә шунысы да бар. Менә күп композиторларның бик матур, моңлы җырлары менә шундый бик бәхетле мизгелләрендә, яки бик кайгылы мизгелләрендә язылган шедеврлар барлыкка килә. Бәлки баласы туган, бәлки ул бу дөньяда шушы бер диңгез буенда бер сәяхәткә баргандыр, ял итәргә. Менә һәрбер шушы гомумән язучы, актёрмы, балыкчымы, һәрбер кешенең күңел халәте ул шушы үзенең эшендә күрсәтә. Тормышында нәрсә булган, шушыны чагылдырабыз. Нишләп качасы килә? Менә шау-шудан, менә бу тавыштан, машина тавышыннан, ыгызыгыннан әллә кая читләшеп бер урманга яки туган ягыңа, авылга кайтып, әти-әнинең янына. Менә шуңа күрә илһам һәрбер артистка ул үзенең туган ягыннан килер изде. Шуннан да менә шушы туган якларында инде ул минем беренче композитор була, мин җыр язучысы буласы килә дип, шуннан килгән. Ул үсмер чакта калган инде. Бәлки барыбер җырчы булу миңа дөресрәктер. Шулайдыр. Җырчы булу. Чөнки композитор ул барыбер күпмедер дәрәҗәдә сәхнә артында калучы кеше бит инде. Әйе. Сиңа Аллаһ Тәгалә бит моң биргән, тавыш биргән. Әле шуның өстенә син көйләр дә язасың. Син композитор дип әйтеп булмыйдыр инде, аларны автор башкаручы дип әйтү дөресрәк булыр, шулай бит? Чөнки композитор ул инде шушы һөнәргә
укыган кешедер. Шуңа күрә синең мөмкинлегең тагы да күбрәк. Син көйдә язасың, аны башкарасың да, тамашачыга үзеңнең күңел халәтеңне җырларың аша җиткерә дә аласың. Шуңа күрә тамашачыга син бик кирәк, син җырчы гына булып тора әле, я. Менә һәр эш сыйфатлы башкарылырга тиешме? Син ничек уйлыйсың? Әлбәттә, сыйфат, ничек сыйфатсыз. Ул бит, менә мәсәлән, клип төшерәсе дигән вакытта әйме. Әгәр ул вакытында сыйфатлы итеп төшерелсә, аны күл карап торасылар килә. Туктагыз әле, менә бу бик сыйфатлы бит. Әйдәгез әле, менә моны нәрсәдер алыйк әле. Әйдәгез әле, менә монда утлары нинди матур. Әйдәгез, менә монда нинди күлмәк матур кигелгән мәсәлән. Әйме, режиссерлар бик сыйфатлы. Сыйфатлы әйбер ул озын гомерле. Менә үзебез дә әйтеп бирдек әйтерсез. Озын гомерле, шуңа күрә һәр нәрсәдә сыйфат булырга кирәк. Сирине, сине бигрәк тә тамашачы халык җырларын бик моңлы итеп башкару өчен ярата димме? Син бик оста башкарасың халык җырларын, ләкин моның өчен бит аерым әзерлек тә кирәк һәм бу бик зур җаваплылык, шулай бит, чөнки ул буыннан буынга тапшырылып килә бу җырлар. Аны безгә кадәр, сиңа кадәр нинди артистлар, мәшһүр артистлар башкарган. Син бу җаваплылыкны тоясыңмы? Мин аны Әллә инде менә алар шулай башкарган, мин бүтән заманда яшәйм, мин менә шушылай итеп башкарам дип үзеңчә башкару яклымы? Бар шул ул минем андай үзем әгәр алай уйламасам да, ул минем тавышымнан чагыла. Мәшһүр җырчыларыбыз Сирнә, син бу төштә бу бормаларыңны дөресрәк алмадың, үзенчәрәк киттең, күбрәк иттереп җибәрдең бормаларыңны дип. Аннан соң мин үз үстемдә эшлим. Тәмле булсын дип, вакытлыча гына дип. Ул тәҗрибә белән килә инде ул Резидә. Матур булсын дип. Аны бырып та мәгънә юк. Аның бит сүзен җиткезергә кирәк. Беренчедән, менә иң беренче нәрсә турында әйтәсе килә, автор. Шуны көй аша ишетүчегә, тыңлаучыга җиткезә белү. Бырып та, көйне бозып та түгел, менә матурлык җырына. Артык мавыгу кирәкми инде бормалар белән. Әйе. Шуңа күрә ничек бар, ничек ул безнең буыннан буынга күчеп килгән. Әлбәттә, нидер матур инструментлар белән, оркестр белән, заманча иттереп, заманына күрә атларга тырышабыз, яшьләребез дә тыңласын дип, хәзерге буын тамашачысы тыңласын дип. Була ул, әмма ләкин менә шушы рамнардан чыкмаска. Булып калсын ул безнең менә ике нотадан уже танып, менә бу безнең шушы халык, менә бу безнең озату җырыбыз, менә безнең арча киебез, шахта киебез дип танып алырлык булсын дип. Без берникадәр вакытка бүленеп торыйк, аннан соң дәвам итәрбез. Даими сәхифәдәге тема бүген сират. Сират ул җәһәннәм өстеннән сузылган күпер. Бу күпер кылыштан үткенрәк, кеше чәченнән дә нечкәрәк. Аның аркылы мөселманнар да, кафирләр дә, мунафиклар да, ягъни барлык кешеләр дә үтәргә тиеш була. Аллаһ кушканны үтәп яшәүчеләр сиратны бик җиңел узар. Ләкин кафирләр һәм яшәгәндә Аллаһы әмрен үтәмәүчеләр бу күперне уза алмыйча җәһәннәмгә егылып төшәчәк. Мөхәммәд саллаллаһу галейхи ва саллям җәһәннәм өстеннән күпер куелачак һәм анда да шәфәгать рөхсәт ителәчәк. Һәм кешеләр әйтәчәк: "Я Раббым, коткар, коткар!" Шулай дип Мөхәммәд саллаллаһу галейхи ва саллям үзе сөйләгән. Сахабалар аңардан: "Я Расулуллаһ, нинди күпер соң ул?" дип сораган. Пәйгамбәребез: "Ул күпердә ыргаклар һәм шәнешкеләр булачак. Мөэминнәрнең бер өлеше аны караш тизлегендә үтәр, икенчеләре яшен тизлегендә, өченчеләре җил, дүртенчеләре кош, ә кайберләре чаба торган атлар тизлегендә ул күперне узачак һәм мөселманнар котылачак. Ләкин кемне ыргаклар эләктерсә, ул җәһәннәм утына егылып төшәчәк", дип Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу галейхи ва саллям үзе сөйләгән.
Хөрмәтле тамашачылар, Хозур ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруы бара. Бүген бездә кунакта Сиринә Зәйнетдинова. Сиринә, мәрхәмәтлелек дигән сыйфат адәм баласына нинди сыйфат ул? Ул зәгыйфлек билгесеме, әллә ул һәр кешедә дә булырга тиешме? Ул зәгыйфлек бу түгел ул. Түгелме? Әлбәттә, юк. Ул әлбәттә ул. Һичшиксез ул һәр кешедә булырга Һәр тиеш. кешедә булырга тиеш. Кеше халәтенә, кешенегә әгәр аңа авыр икән, бер мизгелгә булса да, аның урынына басып, Үзеңне куеп, әйе. урынына куеп үзеңне нишләр идең микән? Ходай тәгалә сиңа мондай сынау бирсә, син нишләр идең микән? Әгәр син сынсаң, әгәр син сынып, абынып калырсың, тора алмассың, ярдәм кул сузырга кирәк. Әгәр шунда сиңа ярдәм кул сузмаса, мәрхәмәтле кешеләр юлыңда очрамаса, нишләрсең микән? Менә үзең белән үзеңне тәрбия, әгәр дә икән бу сыйфат иптәшеңдәме, яки синең белән бергә укыгандамы, синең күрәсең икән, син узып барасың урамнан, кемдер менә карт әби әкрен генә кулында авыр икән, ничек аңа ярдәм итмисең? Ул үзеннән, ул менә шул мәрхәмәтлелек инде ул. Мәсәлән, яки җанварлар берәр нәрсәсе авыртып калса, шунда аңа су эчермисеңме? Менә бу зәгыйфь дип атап булмый инде Резедә. Ул кешедә төрле кеше бар, каты бәгырьле кешеләр бар, үз эшләреннән җылый торган кешеләр бар. Ул тәрбиядән киләдер инде ул. Беренче тәрбиядән килә. Әгәр аны назлап, тиешенчә җылылык бирмәгән, күңелендән дидер бер менә балачактан калырга мөмкин. Шулай бит аны ул инде үзенең җылылыгын, мәрхәмәтлеген бар уланырда. Әмма ләкин куядыр шундай дигән яшеренеп ята. Ул инде бәлки үзенә шундый авырлык китешәгенә чыга ул аның кеше хәленә килә алыр ул. Әмма ләкин минем индим һәркем нәрсә булса да үзе булып, мәрхәмәтле булып калсын. Шулай. Мәрхәмәтлелек, шәфкатьлелек җитми бүгенге көндә. Шәфкатьлерәк, мәрхәмәтлерәк булсын иде дигән теләктә без киләсе сорауга күчәбез. Кайвакыт син миңа артык шәхси сораулар бирәләр дисең. Болай син үзең бик ачык кеше. Менә шушы шәхси тормыш белән иҗат дөньясын, сәхнә дөньясының шикләрен ничек итеп булдырырга кирәк? Һәм син булдырдым дип уйлыйсыңмы шушы шикләрне? Шуның хәтлек бик шәхси сораулар биргәндә мин алдан ук әйтеп куям. Мин яратмыйм үземнең тормышымны бөтен кешегә күрсәтүемне. Ул бәхет бит ул тыныч булырга тиеш. Сәхнә, менә син артист. Син чыктың, мәгез, менә мин ул. Бәяләгез тавышымны, менә бәяләгездән түгел, тыңлагыз, күрегез. Ул күңелеңнән, күзеңнән, җырлавыңнан, тавышыңнан тамашачы барып сизә, белә инде аны. Күреп булса да, син бит инде бердәген җабырылып, бердә фотога төшмичә дә, бердә гаиләне күрсәтмичә яшәп булмый бит инде. Барып кайда булса күренәсең. Бикләнеп өйдә ятмыйсың, мин артист, мин бер кая бармыйм, мине күрмәсеннәр. Менә мин шулай дип, барыбер син күренәсең. Интервьюлар биргәндә дә шулай җиңелчә генә биреп китәм. Ничек инде горурланмыйсың кызың белән, әйме? Рәхәтләндереп сиңа биергә дә, сәнгатькә дә, менә без аның белән дуэтларда җырладык. Ничек инде горурланмыйсың үзеңнең сәләтле балаң белән? Әлбәттә инде матур гына, кырылап кына, әлбәттә сәнәйдә гаиләм турында сөйләп үтәләм мин. Ну, теге гел аны күрсәтеп, мактанып, дигәндә бардык та, монда бардык дип, мин түгел инде ул. Артык тыйнаклык комачауламы син? Бәлки миңа комачауламый, бәлки кемгәдер ул алла бигрәк тыйнак булып утырасың инде, нәрсәсе бар инде аның мактанудан дип комачауламый. Кемнең райшуы бәлки киләдер. Кемнең тыйнак булсын әле, күп сөйләнмәсен әле. Улай да бик әйбәт кенә дип әйтүчеләр дә бардыр инде. Ул инде һәрбер сәхнәдән, мәсәлән, инде Мирзәдә мин кычкырып яки тозсыз сүзләр сөйләп, кәмит сөйләп,
тысы сүздән түгел, ә менә комедияләп, көлдереп, яки топырлап, биеп, ул миңа килешми бит инде. Менә ул шулай тыйнак итеп, үзеңчә чыгып, улай инде ул салмак иттереп, салмак җырда матур итеп басып торасың инде ул. Тиз җырда каядыр биеп аласың, каядыр шундай матур гына салмак кына иттереп, бергәләшеп тамашачылар белән интерактив иттереп сөйләшеп таласың. Ул инде иҗат белән бергә адым барасың. Бер адымда. Әле бик күптән түгел генә сезнең сольный концертларыгыз уздымы Рөстәм Насыйбуллин белән әйдә ул турыда да сөйләшәгез. Шул Бу бит инде бик зур вакыйга артист тормышында сольный концертлар кую. Бик күп көч, вакыт сарыф ителә торган әйбер. Ул бу проект безнең Казан шәһәр филармониясе проекты иде. Аны безнең режиссерыбыз Исмәгыйлова Халисә Халимовна башыннан алып ахырына кадәр бөтен нәрсәне, безнең репертуарларыбызны карап, безнең белән эшләп, Рөстәм белән сез дә якташлар ди, сез бер-берегезне аңлыйсыз ди. Сез дә бер җир балалары булгачтын ди, һәм инде икегез дә ике төрле. Син халыкчан, Рөстәм инде ул безнең классик бас тавышлы егетебез. Аңа бик кызык булды ул эшләү безнең белән, яшьләр белән, һәм инде без аңа бик рәхмәтлебез, чөнки 4 концертыбызда шундый күтәренке кәефле, без инде әле дә бу эмоцияларны күрешкән сайын бүлешәбез. Рәхмәт яусын безнең белән эшләгән Казан бий ансамбленә, безнең белән эшләгән безнең коллегаларыбызга. Алар да безнең белән рәхәтләндереп, чыгыш ясадык диләр, чөнки җырларга килгәндә алар Рөстәм репертуарына алып килгәндә, Рөстәм классик җырларны җырлады. Ә мин халык җырларын. Алар халык бит инде барыбер хәзер тагын да бездәтебез яратмыйлар моңлы концертларга, мәгънәле концертларга җырга яратмый диләр. Юк. Мин әйтмәс идем. Халык бик сусап, рәхәтләндереп, бер авазда, бер менә сулышта безне тыңлап, безнең белән җырлашып утырды. Искитмәле бик матур концертлар булды. Отзывларыбызда бик интернет челтәрләрендә язып салдылар. Әле дә отзывлар килә. Шуңа күрә бу бик әйбәт проект булды. Дәвамлы булсын. Дәвамлы булсын. Әлбәттә, яңа сезонда без бу концертларга чыгачакбыз. Шуңа күрә тамашачыларга килсеннәр дип индебез. Шулай, чөнки тамашачыларны син телевизордан гына түгел, булай күрәсейләре килә тормышта да, шуңа күрә Алла бирсә республикабыз буенча да, Россиянең башка төбәкләрендә дә Алла бирсә шушы концерт программасы белән чыгыш ясарга насыйп итсен. Шулай булсын. Аллаһ Тәгалә. Җыр моңга мәхәббәт сиңа каян килә ул? Әниең җырлаганмы, синең әтиеңме? Каян килгән сиңа? Безнең җыр моңга ике яктан да, әтием ягыннан да, әнием ягыннан да. Ләкин алар профессиональ җырчылар түгел. Юк, алар профессиональ җырчылар түгел. Әтием бәлки баянчы булып киткән булыр ия. Әнием үзе дә минем шулай, аның бергә классташлары, сабакташлары шулай авылга кайткач бит инде бөтенесе чыгып төшә. Гомумән инде җәй айларында барсы да кайталар, әти-әниләр янына. Шунда, Сиринә, белсәң инде, ничек күңелле үтте безнең яшьлекләр. Сезнеке кебек кенә түгел дип. Сез хәзер барыгыз да интернетта, чыкмыйсыз да, без аралашмыйсыз. Без кичке уеннарга чыгадыр, кичке ниләрдә менә клубка чыгадыр, әниең гармуннар тартадыр дип, гармунда уйнап, шундый рәхәтләндереп, җырлар җырлап дип, урам буйлап ул армиягә саткан вакытларда әтиең гармунын тарта, сузып җибәрәдер, җырлыйдыр дип, мин шулай рәхәтләндереп, хозурланып, тыңлап драмаларны кызыгып. Мин дә шулай булган булырым. Әгәр дигән ул вакытта туган булсам, кайбер вакытны менә шулай Сабантуй вакытларында сөлге җыеп җырлар бит индеме? Бүләккә батырга бүләкләр, Сабантуйда уйнада катнашучыларга бүләкләр. Шунда мине менә гармуннар тартып, рәхәтләндереп, авыл буйлап узасыларым килә. Менә була ул минем җырларны җырлап, ул
үзенә бер нидер йола шундый. Үзенә бер матур Ынтыла бара, күренеш. әйме, Ул йолаларыбыз. ынтыла бара, әйе. Һәм Моны инде кем кайтарырга тиеш? Бәлки шул мәдәният йортында эшләүчеләргә бер киңәш формасында, бер теләк формасында җиткерергәдер бәлки. анарсың хәзер бит авылларда күбесенчә карт кырылар. Алар да үлеп баралар. Яшьләр шәһәрләргә китәләр. Аның төп сәбәбе шуннан да резде. Тормыш авыр, авылда яшәве бик авыр хәзер. Шуңа күрә шәһәрдә дә җиңел түгел инде, кая җиңел. Тырыш кешегә, эшчән кешегә кая да җиңел. Әмма ләкин безнең авылыбыз кичкенә. Шуңа күрә Безнең авыл дисең, авылдашларың горурланып карап утырадыр. Әйт әле, нинди Норлат районы, кайсы авыл? Норлат районы Үрнәк авылы. Үрнәк авылы, әтием, әнием, икесе дә шул авылдан. Ә мин инде үзем Норлатта үстем. Норлатта тудым, Норлатта мәктәптә укыдым. Инде ул Үрнәгем дип мин аны әйтәм, чөнки без бит инде балачакта кайтадыр идек. Үрнәк чишмәләрен, Үрнәкнең Ширмешән елгаларында сулар кирип, чишмәсенең тәмле суларын эчеп, шунда илһам алып безгә киләсең инде ул рухи азык. Шуннан әти-әнидән килгән ул моң. Сеңелләрем дә минем бик матур сәләтләр җырлыйлар. Ләкин алар һәрберсе үзенең үз юллары белән киттеләр. Инде әтим, әнием дә җырчы, әниемнең хыялы җырчы буласы килгән. Шуңа күрә ул үзенең хыялын миңа ашарга. Минем аша. Әйе. Бер кайчанда аяк чалмадылар. Алар барыбер сәнгать артист булу ул җиңел түгел. Ул һәрвакытта эзләнү, ул һәрвакытта үзеңдә эшләү, ул сине юарга менәсең икән, син аны менергә тиеш түгел. Уларның барсын да беләләр, чөнки кызыксаналар. Газеттән укып, телевизордан карап, мин кайтып сөйләүләрдән алып, барыбер авыр дип, балам бигрәк авыр һөнәр сайлагансың үзеңә дип. Ул һөнәр генә түгел бит минем тормышым. Яшәү рәвешем. Әйе. Шуңа күрә сеңелләрне әйтәс килә инде. Сабантуйда шигырь ясый, миннән соң сеңелем Галина Фирдүсә әйтә: "Ой, Сирнәди Тамаев, синең сеңелең синең дә моңлырак җырлый бит" дип. "Ник җырламый икән? Җырласын әле" дип. "Юк апа" ди, "менә мин ди җырлыйсым килми, тартылмый инде". Шуңа күрә бөтен булган тирә-яктагы бөтен сәләтле кешеләр миңа кешеләрен биреп, "Пожалуйста, апам җырлагына, балам җырлагына" дип әти-әниемдә шатланып, минем һәрбер адымым өчен, минем өчен горурланып, миңа көч биреп, минем белән бергә бер адымда атлап эшләп бергәләшеп яшибез. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Син инде сеңелләреңә үрнәк булгансың. Хәзер менә кызың үсеп килә, аңа үрнәк. Нинди үрнәк күрсәтәсең кызыңа? Син бит инде аның өчен идеаль хатын-кыз образы, шулай бит. Нинди сабак бирәсең кызыңа? Мин Илвинама иртә белән һәрвакытта иртә белән торабыз мәктәпкә. Җанына барам да, бәлки утырганда ул 6-дан торып утыра. Мин әйтәм: "Кызым, хәерле көннәребез хәерле булсын, балам, хәерле иртәләр" дим. Әнием хәерле булсын дип, менә ул әгәрдәген шулай яки соңрак гастрольдан кайтып, концерттан, мероприятиядән кайтып, иртә белән тора алмасам, ул миңа килә һәм мине көчеп китә. Әнием хәерле иртә дип, шулай күземне ачып, менә ул миннән үрнәк ала бит инде, әйме. Димәк, үзенә шык, ничек әнием тормаган микән дип куя ул. Чөнки һәр иртә, һәр ан сайын әнисе уята, хәерле иртәләр теләп, аның көне матур итә. Әйе, һәм инде һәрвакытта әйтәм инде: "Кызым, Аллага шөкер" дип. "Көнең матур үтсен, уңаяктан тор" дип. Менә әни бит инде киңәшче дә, дус та, сердәшче дә. Без аның белән аңа 14 яшь. Менә капма-каршы бик глобаль әйберләрендә без аның белән бергәләшеп, уртага салып сөйләшәбез. Ул әле шулай карап утырам да, "Сиринә" дим. "Җитте кызың,
Үсте кызың. Дип белән шулай хозурланып, субханалла, субханалла, исән генә булсыннар, бәхетләре белән һәрбер бала бәхетләре белән тәвфиклы булып үссеннәр инде. Үрнәк ул миңа әйтте, әнием ди, син дөньядагы иң яхшы әни ди. Улар инде мин үзем усаллыкта бар миндә, йомшаклыкта бар. Ул аларга кайбер вакытта матур итеп карап кына куя да, мин үзем димәк, миңа зирәк тынычланырга кирәк. Шуңа күрә ул ашарга пешерергә бик яратмый. Минем ирадәсем килә. Менә мин хәтерлим бәләкәй чактан ук безнең әни бер кайчанда килегез дип, балалар менә мин ашарга пешерәм. Менә мәсәлән мин камыр басам, камыр куйга өйрәнегез дип, манты, пельмень ясарга дип эндәмидер. Без үзебез теләп кухняга бергә җыелышып яулыклар бәйлибез дә әни янында менә йөрибез, аягына шәвәләнеп шунда кухняда мәш киләбез. Хәзерге балалар алай түгел нишләптер. Ул менә булай бер кая китсәм, әтисен ашата ул үзе. Кирәк икән, бөтен нәрсәне җуып куя ул. Өйдә чистота, порядок. Ну менә әни булганда иркәләнә инде. Иркәләнә, шуңа күрә барыбер күрә, барыбер миннән үрнәк ала. Барыбер ул минем кебек сүзләрдә төпле аның. Минемчә зурларча фикер җөртә дип әйтәсе килә инде. Аннан соң бер кая барсак, әним карале, син әйткәнчә, менә бу күлмәкне алып куйсак, әйбәтрәк булыр микән дип, яки тимәне, яки туфли. Алар бит яшьләр бик ни яраталар. Теге аляписты, кызыл нима алар карамыйлар, в том булсын дип карамыйлар. Аннан соң әним барбер менә әгәрдә менә бу төсле булса, әйбәтрәк була синеңчә дип, шайтырып, үзен бастырып, минемчә итеп куя инде. Барбер алар Сүзләреңә, киңәшләреңә колак салалар. Ул үзе бер әйбәт күренеш инде. Әлбәттә. Ана белән кыз арасындагы шундый аңлау, шанлык, күз карашыннан да аңлый торган мөнәсәбәтләр, җылы мөнәсәбәтләр бу бит инде бик зур бәхет. Шуңа күрә киләчәктә дә шулай бер-берегезне аңлап яшәргә ясыналар. Илгинең игелекләрен күреп. Амин, шулай булсын. Җылы сүз Күп бәләдән коткарыр, халык иҗатын сакларга кирәк. дога кылу синең өчен Дога кылу, димәк, эшең әйбәт булыр дигән сүз. Дога кылсаң, дога кылып, ният кылсаң, һәр эшең хәерле һәм әйбәт булыр. Хөрмәтле тамашачылар, без Сиринә Зәйнетдинова белән сөйләшүебезне дәвам итәбез. Сиринә, шундыйрак сорау. Кеше һәр көнне нәрсә эшләргә яки нәрсә эшләргә омтылырга тиеш? Яхшылык эшләргә. Әлбәттә. Әгәр кичтән уйлап куйган, иртәгә көнне эшлим дигәне, көннең ахырында ул үтәргә тиеш. Үз сүзен, үз максатына килергә тиеш, иртәнге уйлаган әйберен. Яки кичтән без бит инде нәрсәләр уйлап кичкә йокыга китәбез. Һәм инде аны үтәргә кирәк. Син шулай графигыңда төзелгән графигыңа сыешып барасыңмы гадәттә? Сыешырга тырышам. Өлгереп барасың. Өлгереп барам, әйе. Төрле вакытлар була, но күбесенчә өлгереп барам бездә. Яхшы. Тормыш бит инде әлбәттә алда гөлгенә бармый шулай бит Сиринә. Сынаулар да килә, авырлыклар да килеп чыга. Ничек үтәргә кирәк менә бу сынауларны? Бездә минем өчен ул сынаулар барсы да әле Ходаем кайгылар китермәсен. Кайгы, зур кайгы килсә, мин нишләрмен? Мин ничек үтәрмен? Мин аны әйтәлмим. Менә кайгы бик зур хәсрәт, әти-әниләрне югалткан, кадерле кешеләрен, газиз кешеләрен югалткан кешеләр халәтенә керү, алар нәрсә
күңелләрендә нинди газап, нинди кичерешләр, аны алар үзләре генә беләләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сабырлык бирсен дим мин һәр вакытта. Урап уссын, кайгы күргән кешеләргә Раббым сабырлыкларын бирсен дип, һәр вакытта шулай үзем ишемнән Аллаһ Тәгаләдән шулай сорап китәм. Ходай кайгылар күрсәтмәсен. Димәк, кайгы Димәк, килсә дә, авырлык килсә, килсә, сабырлык белән үтерик. Сабырлык, дуалар укырга кирәк. Үз-үзең белән. Якыннарың, әлбәттә, синең яраткан кешеләрең янәшәңдә булсыннар. Үзең генә кайгыдан яки берәр шундый сынауларны үзеп булмый. Ничек менә без бит хәзер көчле, хәзер сынарга мөмкин. Кеше организм шулай эшләнелгән. Аны беренчеләтеп тә булмый. Шуңа күрә Ходаем күпләребез шулай аяз булсын иде. Балаларыбыз сәламәт булып, якыннарыбыз кайгылар килмәсен иде. Ә син үзеңне сабыр кеше дип саныйсыңмы? Сабыр. Кайр вакытта сабырлыгыма үзем исем китә нәрсәдән бер нәрсә булса, әйдә инде бер нәрсә әйт инде, берәр ничек эмоцияларыңны бир инде, үземә ябылам мин. Мин үземә ябылам да, мин кайр вакытна шулай була, менә йылый да алмыйм, әйтә дә алмыйм, таш кебек катып куям менә. Кебек шиметеп алсыннар, яки бер үтеп алсыннар, кебек менә шундый нигә китәм, үземә китәм мин. Шуңа күрә Бу әйбәт сыйфатны ничек уйлыйсың? Бу әйбәт сыйфат дип ул сабырлык нәрсәдән ни? Сабыр дип сары алтын, сабырлык бәрелеп, нитептә нәрсәдер кычкырып түгел инде. Анда ул миңа түгел инде. Менә миңа килми ул әйбер. Минем хылкым белән, характерым белән җыларга кирәктер андый ситуациядә. Күңелеңдә калмасын өчен, бәгырең таш булып катмасын өчен. Аның өчен махсус бит әле җылыйм дип әйтеп булмый. Ул белән була шулай. Күңелең тула, үзеннән үзе туктап та алмый яшьләрне. Алай да була. Гомумән, әгәр дә берәр нинди шундый күңелсезлек килеп чыкса, сабыр гына менә бер нәрсә яшмичә генә менә шуша үтеп китә ул. Тимәңә тимәгез, мин үз халәтемдә, үз миңа авыр, миңа тимәгез менә. Ә сирәк хатын кыз көчле затмы ул? Ничек уйлыйсың? Әлбәттә. Хатын кыз бик көчле зат. Хатын кыз аша күпме син шушы дөньяга бала тудырасың. Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән. Әле безнең сугыштан тал булып калган хатыннар, 8-әр, 10-ар, яки күбрәк тә балалар белән калган хатыннарны алыйк. Алар бит аларны аякка бастырганнар, кеше иткәннәр. Менә хатын кызның ничек көчсез булсын инде ул. Үзе атта булып сөреп бакчасын чәчкән. Шулай бит. Шы балаларына нигъмәт, тәүфиклы булсыннар дип, әдәпле булсыннар дип, кешегә мәрхәмәтле булсыннар дип, һәрберсенә бит аңа игътибар бирергә кирәк. Ә ул бер бәләкәй генә йөрәктә. Әлбәттә, хатын кыз Тәрбия дә биргән, тәрбия дә бирергә кирәк. тамагын да туйдырган дигән, Ашаткан, киендергән дә, аякка да бастырган. Менә шуны әйтәс килә, хатын кызлар үзләре турында онытмасыннар. Бер кайчан да бер көзгә алдына килеп, үз-үзеңне менә яратып, үзләре киес килгән киемне киеп, яраттырып, ягымлы була шундай каты берлә торганнар бар бит, әйме? Менә нирәк шундай дим, син бит шундай ничкә дип тә менә минем таныш хатын-кызлар бар. Әзрәк теге дырфалыкларын алып ыргытып, әзрәк хатын шу нежный шундай, шуны нитеп кенә йомшак кына иттереп нитсәм әйтәм, күпме ниле бәләләр үтәр иде дип әйтәс килә инде. Менә күңелсезлекләр барыбер. Үзләрен яраттыра белсеннәр. Ул бит мәш киләсендә иртән торасың, кем баланы садикка илтәсең, мәш килеп ашарга нәрсә пешерермен микән дип, тизрәк кайтасың кичтән. Әлбәттә, инде артист тормышы ул китеп барасың икән,
сен инде алданып бөтен әйберне холодильникны тутырып, әзерләп, жуасын, жуып бер атнага әзерләп калдырасың. Син кайткан төшкә сине ник озак булдың, кая булдың, ник озак кайтмадың дип каршы алмасыннар өчен барсын да айлап. Umuman инде тормыш дәверендә синең тормыш иптәшең сине аңлый торган булсын. Umuman Аллага шөкер, минем тормышта мине аңлый торган акыллы кеше ник монда барасың, ерак юлларга киткәндә әзерләшеп bütün нәрсәне, костюмнарымны машинага кадәр озатып, шулай итеп минем зарыгып көтә инде. Аллага шөкер. Шуннан да зур бәхет юк. Шулай бит. Хатын кызын бит ул артист ул, галим ул, ләкин иң беренче чиратта ул бит гаилә учагын саклаучы, ул бит әни, безнең миссиябыз шундый, шуңа күрә шушы миссияны тиешле дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә үтә алса иде. Шулай булсын. Аннан артист тормышында, гомумән инде тормышта көнчелек дигән нәрсә бар. Син очрашасыңмы шушы әйбер белән, шушы куркыныч корт белән димме? Көнчелек ул бит инде тормышны үтәли яндыра торган әйбер. Көнчелек безнең сферада, гомумән сәнгатьтә, ул еш очрый торган әйбер. Әгәр дә син бик хитовыйрак җыр чыгарасың икән, әгәр дә син берәр матур затлы концертта чыгыш ясыйсың икән, әгәр сиңа төп рольләр бирәләр икән, әгәр ул синең коллегаларың, мәсәлән, менә безнең алганда Казан филармониясе коллективын мин бик яратам. Бездә ул яктан бөтен нәрсә тыныч. Менә бер кеше турында бер кайчан гайбәт сатмас. Бер кайчан кешене сөйләмәс. Менә ярдәмчеләр шул хәтлек бер-береңә мин 6 түгел 7 ел элек беренче тапкыр эшкә килгәч, шундый менә үз гаиләңә эләккән кебек. Һәм инде хәзер дә менә яшьләр киләләр, алар әйтәләр, шундый рәхәтсездә ничек шуны булдыра аласыз? Инде күптән, ничә еллар буе эшләгән артистларыбыз әйтәләр, без моны кайчаннан алып, инде менә бу мөнәсәбәтне бер-береңә хөрмәт итү. Без барыбыз да артистлар, барыбыз да шул бер юлдан йөрибез. Һәрберсе үз урынында, һәрберсенең үзенең репертуары, кемдер халыкчан, үзенең тамашачысы, нәрсәгә көнләшеп, бер-береңне казып, гайбәт чәчеп, теге кара нәрсә кигән, каралы бу кая тектергән микән бу күлмәген, кара нинди матур аранжировка саткан, каян алды микән, сатып алды микән бу җырын дип, менә андый әйберләр бер нәрсәдә юк. Шуңа күрә мин рәхәтләнеп, куллап эшлим безнең Казан шәһәр филармониясендә. Гомумән чыкканда концертлар белән без филармониядән тыш. Барбер бәлки ул көнчелектә түгелдер, бәлки мин теге үзем шулай уйлыймдыр. Но кайбер вакытта карашлар тыйла. Сүз белән булмаса да күз белән. Шуңа күрә, әле аннарсың тотыналар менә киләсеңдә программаны, нишләп мин артта, нишләп мин алда, менә минем китәсем бар. Минем индесем килә безнең артистларыбызны барсы да бер-берсенә хөрмәт күрсәтсеннәр иде. Һәркемнең идея балалары да китә, кемдер әйтә, менә минем баламны илтәсем бар, миңа тизрәк менә беренче җырлыйсы да китәсе дип. Һәркемнең үз мәшәкате бар. Эшкә дөньяны жарып биреп булмый, шулай бит. Шуңа күрә көнчелек аның бик әшәкеләре дә бар. Менә ишетеп, беләм инде, начар сүзләр җыртып, артистна, син үзең артист икән, нишләп үзеңнең шунда сәнгатьтә бергә җырлап бер сәхнәгә чыккан кешенең турында сөйләргә, ул бит инде миңа калса бер ниләргә дә сыймый торган әйбер. Дин ягыннан да бик тыйыла торган нәрсә, шулай бит гайбәт йөртү. Гайбәт йөртү. Ну, булган, булачак та. Ул анардан бер кая китмисең. Тел сөйли бит ул менә. Тел сөяксез бит. Тел сөяксез. Бәлки ул аны сөйлисе дә килмидер. Әмма ләкин үзе шундый ул. Менә аның
фактурасы шундай. Ничек әйтә, эчке Булышы шундай. булышы шундай әйе. Ничек кенә булса, ул менә тотына сөйләргә. Көне шулай бит. Ничек җыклаганда тына. Менә шуңа күрә көнләшмәсеннәр. Бу көнләшер урынына үзеңнең өстендә эшләп, үзеңнән булдырырга кирәк. Эшләргә кирәк. Күлмәгендә моторын сайлый белергә кирәк. Киңәшең, әгәр син өлкән җырчы икән, син киңәшен бир. Менә нинди репертуар, ничек бәлки син моны дөрес җырламыйсың. Син аны кемнәндер аркылы ишеттермә. Син аны үзең килеп, җилкәңә кулын куеп, сеңлем яки энем, син моны дөрес җырламыйсың. Син минем җырымны ник җырлыйсың? Менә безнең шулай кайбер вакытна мен шундый мөнәсәбәтләр барлыкка килә. Ретро җырларыбыз. Аларны шундый алып җырлыйсы килә. Гомумән хөрмәт күрсәтеп, өлкән җырчыларыбыздан без рөхсәт сорыйбыз, менә шул җырны җырласак ярыймы дип. Ул инде синең тәрбияң, ул синең хөрмәт күрсәтү. Чөнки ул бит ул җырны алып чыккан. Ул бит аны вакытында, һәм гомумән аны репертуарында, ул аны кеше иткән, ул аны таныткан җыры күңелендә калмасын дип. Шуңа күрә аны киңәшләшеп, үзенә килгәндә бәлки дөрес җырламасаң, менә әйтеп биттем бит инде. Ул сиңа үз фикерен әйтеп китсен. Менә үзең туры кабул итәсең. Тәнкитне ничек кабул итмисең? Әлбәттә, әгәр сиңа яхшылык тели икән кеше, артист мол, тамашачы мол, ул тәнкитне кабул итәргә кирәк. Син аны үзеңә аннарсын өйгә кайткач, син анализ ясыйсың. Дөрес әйтәме юкмы? Син үз баштан үзеңнең чыгышыңны кара. Синең остазыңа әйт, синең коллегаларыңа сора, дөрес микәнме дип, аннары инде һәркемнең үз фикере бар. Һәркемнең. Без бит шуңа күрә күзлектән, төрле күзлектән миңа калса тәнкыйть булу урынлы да артист кешегә. Гомумән мин һәр чыгышымнан үземне миңа әйтәләр, син бер кайчанда үзем белән 100%-ка канәгать түгел. Болай булган, монда менә монда болайрак эшләгән булыр идем, монсын болай җырлаган булыр идем. Өтәле җырлап чыккач, сәхнәгә чыккачтан тагын да мотурак иттереп шуны чыгыш ясар идем дип уйлыйсың. Инде ул каушау, ул инде без бит дирәгебез тибә, без бит теге терек кешеләр, ничек инде каушыйсың диләр инде, ничек шулай була инде, ничә еллар буе сәхнәдә басып торасың, терек кеше булгач, ничек каушамыйсың, ничек күз безне карыймы, ничәмә кеше алдында чыгып җырларыңны җырлыйсың. Шулай имтихан тотасың. Имтихан сиңа карап торган күзнең дә төрлесе була, шулай бит. Яратып караучысы була, сынап караучысы була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сезне, безне һәммәбезне дә авыр яман күзләрдән сакласын, яманнардан ерак кылсын юлларыбызны. Сирдә безнең вакытыбыз шикле, Зыганычка каршы. Ахырына Шундый рәхәт якынлашты. сезнең белән аралашып изде. Рәхмәт, безгә дә шундый рәхәт. Әнием кебек ничектер, әни белән аралашып утырган кебек шундый җылы аралашу булды. Рәхмәт килгәнең өчен. Бик зур рәхмәт тамашачыларыбызга. Инде без нинди теләкләр җиткерәбез? Әйдә, син үз теләкләреңне җиткер башта. Беренчедән сезгә бик зур рәхмәт тапшыруыгызга чакырганыгыз өчен. Үзенә күрә бер нурлы, шундый әһәнле, мәгънәле тапшыру. Мин үземне шундый рәхәт итеп хис иттем, рәхәтләндереп аралашып утырдым. Гомумән инде безне зәңгәр экраннардан яратып караучы тамашачыларга мин теләр идем дөрестән дә иң зур сабырлык. Сабырлык, әйтеп биттем, сабыр төбе сары алтын дип. Нинди генә авырлыклар булса, аларны җиңел итеп, башны күтәреп узырга аларга телим. Барыбызга да саулык телим. Исән-имин булыйк. Үзебезнең җырларыбызны, милли җырларыбызны, милли көйләребезне онытмыйк. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сиңа үзеңә. Тапшыруыбызны мин инде кушылып нәрсә әйтә алам? Фәнис Яруллинның сүзләре белән тәмамлыйсы килә тапшыруыбызны. Үксезләрнең төп терәге шәфкать. Шәфкатьлерәк булыгыз, кешеләр. Сау булыгыз.